Шамил Абдулла Хайрулла улы Усманов 1898 елның 26 декабрендә Саратов губернасының Кузнецк өязе Анненково волосте Пәндәлгә авылында мөгаллим гаиләсендә туа. 1906 елда аның әтисе гаиләсен ияртеп башта Әстерхан шәһәренә күчә. 1914 елда Шамил Усманов Оренбургта һөнәр училищесын тәмамлап, февраль революциясенә кадәр Акчуриннарның фабрикасында слесарь булып эшли. 1917 елның мартында ул партия сафына баса һәм озакламый партия оешмасының карары буенча Сызрань тимер юл депосына эшкә күчеп, РСДРПның Сызрань комитеты әгъзасы итеп сайлана. 1919 елның мартында Республика хәрби революцион советы Шамил Усмановны яңа төзелә торган 1-нче Идел буе татар бригадасына комиссар итеп билгели. 1920-25 еллар арасында Шамил Усманов Түркстан фронты хәрби революцион советы әгъзасы, Татарстан Республика революцион комитеты секретаре, Казандагы 16-нчы мөселман пехота курсларында политбулик начальнигы һәм Берләшкән татар-башкорт хәрби мәктәбе комиссары кебек җаваплы вазифаларны башкара. 1927 елда Шамил Усманов хәрби хезмәттән отставкага чыга һәм тулысынча әдәби иҗат эшенә күчә. Шамил Усманов Татарстан радио комитетының 1-нче җитәкчесе һәм дикторы. Репрессия чоры корбаны.